Исәнмесез дуслар, эфирда музыкаль биеклек. Қыңғыраулы мәктәп еллары. Соңгы қыңғырау бәйрәме. Классташлар, эстрада йолдызлары мәктәп елларын ничек искә ала? Кайсысы соңгы қыңғырау бәйрәмендә катнашмаган? Ни өчен бүген шушы һәм башка сорауларга бергәләп җавап табарбыз? Киттек. Сагындыра мәктәп еллары дип искә ала Марат Шәйбәков. Классташлар белән очрашып элемтәдә торабыз. Мәктәптә укыганда күрше авылдагы бер кызны озатып йөри идем. Аннары кич белән урман аша чабып кайтам. Безнең якта бүреләр күп бит. Мине классташлар сине бүре ашый инде дип үрти иделәр. Менә шундый хатирәләр белән бүлешә китеп бара Марат бүген хит парадтан. Җыйнадан китәргә яшьләрең күзеңдә мин генә түгел бит әрнисең үзеңдә әлегә варалар бер генә адым бит син минем яшьлектән яраткан ярым бит араны үзәргә эзләмә юлларын булса да башкалар алар мине булмамын мин булмас баралар минем күк яратмас üzülгән аралар яңадан ялганмас. Хит парадыбызда 10 менә дигән катнашучы. Димәк, яңа композицияга урын бирер чак. Әйдәгез, премьераны каршы алыйк. Хуш дигәндә өмидем кинәт сине таптым күңлем шешкә атты хәзер һичкемгә дә бирмәм мин сине көзге ошы җилләрдә җаным ишетмәмен сине һичбердә ой болыты төннәрдә ялгыз калдырмамын иркән бер көндә ялгыз калдырмамын иркән бер көндә Шашып яратканга сине сөйгәнем көзге ошы җилләрдә җаным ишетмәмен сине һичбердә ой болыты төннәрдә ялгыз калдырмамын иркән бер көндә калдырмамын бер көнгә
gözlerim Her bir nazlı sözü Bir işiti ışık Canım birirge de sina minezir Kızgı o şejillerden Canım üşütmemen sine hiçbir de Oy bulutlu günlerde Yalnız kaldırma beni irken bir günü de Yalnız kaldırma beni irken bir günü de Bir günde Meni 5 yaştan мәктәпкә җибәрделәр, дип искә ала Ленара Батталова. Кечкенә булганга портфелемне дә классташларым күтәрешеп йөридиләр. Класста 8 малай, 2 кыз укыдык. Сугышырга да тиз өйрәнергә туры килде. Чәчемнең тартучы малайның маңгаен кирпич белән тишкәч, берәү дә минем чәчемнән тартмый башлады. Мәктәп елларын классташларымны бик сагынам дип әйтә Ленара. Кояшның беренче нурларында Шелтірәп аккан шишмә суларында Күктәге болытлар агышында Күрәм синең йөзеңне Алчыган җәйге көн авышында Колак сал моңлы җил тавышына Сиңа дип язылган җырларымны Тыңлайым күзеңне Ерактан ераклардан килеп Тыңгысыз төшләремне бүлеп Яндыр мине, яндыр көчле учакта Күзләремнең ышкыннарын күреп Өшегән учыларымнан үбеп Кочаклары мине зинһар тизрәк кочакла Киләм дисәң әгәр булык дисәң Тормыш юлын бергә узык дисәң Сөюемнең көчле дулкынына Ялкынына син түзгенә Серләремне сиңа тапшырырмын Үткәннәрне читтә калдырырмын Сиңа дип язылган җырларымны Тыңла карап күземә Ерактан ераклардан килеп Тыңгысыз төшләремне бүлеп Яндыр мине, яндыр көчле учакта Күзләремнең ышкыннарын күреп Өшегән учыларымнан үбеп Кочаклары мине зинһар тизрәк кочакла Кочакла Син мине Кочакла мине Ерактан ераклардан килеп Тыңгысыз төшләремне бүлеп Яндыр мине, яндыр көчле учакта Күзләремнең ышкыннарын күреп Өшегән учыларымнан үбеп Кочаклары мине зинһар тизрәк кочакла Рамил Хайретдиновлар тормыш ыгы-зыгысына карамый бүген дә классташлары, укытучылары белән аралашып торган сирәк резидентлар.
Әмінә Рамиләнең мәктәптәге укыганда бер генә хыялы булган. Ул мәктәптән тамамлап, Казанга укырга китеп, шунда Казан егетенә кияүгә чыгу. Һәм хыял чынга ашкан. Менә белеп хыяллансаң. Yine katışır misin? Düşen şaban balında. Siygen yarım vəqdə birdi Üzü kilmi xamanda Eşi ermeşi. Şu ermeye erşi. Yirken aman yüreğimde. Erniden ye ekşi. Eşi ermeşi. Şu ermeye erşi. Sizin kıydada ürüşür. Dağda gideme ekşi. Yirken mi kara şeşleri. Bilimden uzak gitken. Yerinler şiyelerden. Kızarıp ışıp jitken. Eşi ermeşi. Şu ermeye erşi. Yirken aman yüreğimde. Erniden ye ekşi. Eşi ermeşi. Şu ermeye erşi. Sizin kıydada ürüşür. Dağda gideme ekşi. Ufukta şafak olsun. Ketken minutlar jitken. Şeşlerini şeşke beyleşir. Meyleşer vakit jitken. Eşi ermeşi. Şu ermeye erşi. Yirken aman yüreğimde. Erniden ye ekşi. Eşi ermeşi. Şu ermeye erşi. Sizin kıydada ürüşür. Dağda gideme ekşi. Мәхәббәт дуэтыннан Гөлназ Валиева җырчы булмаса дизайнер була алыр иде. Мәктәп елларында дизайнерлар хәзерли торган иҗади мәктәптә дә белем алдым. Рәсемнәр, төрле эскизлар ясарга ярата идем дип сөйли ул. Тик җыр моңа мәхәббәт өстенрәк булып чыкты. Шуңа 9нчы класстан соң Казанга музыка училищесына укырга китә Гөлназ. Sözler eyttin deyip Nazlığın eytirgə də bula bit Doğru sözünü canım dürüst anlasın Andi сөздән миңа никтер кыйын бит Йөрәгеңнең назлылыгы кайдасы Үпкәлим шул аңлай инде җанымны Бик яратып сиңа гашык булсам да Сабырлыгым минем бүген калмады Yüreğinin sabırlığın dik juyma Kadirliden kadirle bitsin mina Kileşekke ak bəxtler dik yura Bəxt yolu uğrap ütsin koygını Мәңгілікке ayırmasın Ya Allah Мәхәббәттән ayırmasın Ya Allah
çakta kıyın benim canıma Bek yaratıp sine aşık bulganға Gelip sabırlıkны sınama Yüreğinin sabırlığın tek jima Kadirliden kadirli bitsin mina Kileşekке ak bәхетләр dik yurar Бәхет юлы урап үтсен кайгыны Мәңгелеккә ayırmasın Ya Allah Мәхәббәттән ayırmasın Ya Allah Yüreğinin sabırlığın tek jima Kadirliden kadirli bitsin mina Kileşerke ak bәхетләр dik yurar Бәхет юлы урап үтсен кайгыны Yüreğinin sabırlığın tek jima Kadirliden kadirli bitsin mina Kileşerke ak bәхетләр dik yurar Бәхет юлы урап үтсен кайгыны Мәңгелеккә ayırmasın Ya Allah Мәхәббәттән ayırmasın Ya Allah Булат Нигъматуллин мәктәптә укыганда Казанга укырга кирү турында хыялланган. Тик хыялы шуңа ашмаган, Йошкар-Олада белем алган. Тик җыр моңа мәхәббәт барыбер Казанга алып килә. Ә менә соңгы кыңгыраудан соң таң каршылап йөргәннәрен Булат әле дә бүгенгедәй хәтерли. Ака гомерләр, ага су кебек Үтә яшьлегем, җилкәннәр җиге Соңлап булса да, кайтасы иде Үткәнне булмый, кайтарып инде йөгерә елларым Борылып карадым көзен яфрак Yazda kaman uylarım yegire yıllarım Kırılıp karadım Tüzün yaprak kıyılsana Yazda kaman uylarım Үттім миндерде, өткен ғұмырға Тірілісін туры келді көрерге Сағыш қапласа, аяз көгімні Шатлық йылмайып, ашты көңілні Йөгірі йылларым Барылып қарадым көзін яфрак Yazda kaman uylarım yegire yıllarım Bırılıp karadım kızın yaprak
Sevgen yarıma, tuğanlarıma Yaşaysak ile dostları bulganda Yaşlık dermanı yanıp durganda Yüküre yıllarım Barılıp karadım Gözünü yaprak kıyılsa da Yazda kaman uylarım Yüküre yıllarım Barılıp karadım Gözünü yaprak kıyılsa da Yazda kaman uylarım Gözünü yaprak kıyılsa da Yazda kaman uylarım Yazda kaman uylarım Быйыл илебездә 780 мең укучы имтиханга әзерләнә. Бик күпләр әлеге имтиханнардан соң үзләренең булачак профессиясын сайлап, зур тормышка аяк басачак. Хит парадыбызның кыл уртасында булган Азалия Валиева белән Гүзәлия барлык укучыларга әлеге имтиханнарда уңышлар теләп кала. Кыю басып юлга нурлар шашып Жеңелмени ялгыз баруы Ғорур тутуп башым атлап килем Иман нуры аның даруы Рахатымны жаныңа үксергәндә Яшьләреңне тыйып торулар Карастыннан назлы нурлык табып Гөлдән торган тормыш корулар Йөрәктә нур күңелемдә өмет Шуңа күрә юллар гел ачык Янда дуслар, жанда сөю димәк Барысы да яхшы булачак Йөрәктә нур күңелемдә өмет Шуңа күрә юллар гел ачык Янда дуслар, жанда сөю димәк Барысы да яхшы булачак Әшитіп жаның кышкырганда Йылмаюы рәхәт бизеңме Шәнешкеле үлән арасында Чәчкәләрдән салу үзеңне Җиңелмени ялгыз юллар салу Җиңел түгеллеген мин беләм Иман нурын алып җанга салып Канат кагып юлымнан киләм Йөрәктә нур күңелемдә өмет
Мин мәктәптә математик класста укыдым, дип сөйләде Динар Рахимова. Тик укытучыларым миннән сорап та тормыйча мине иҗади бәйгеләрдә катнашучылар исемлегенә язып куялар иде. Чөнки апам Илнара һәрчак минем өчен нинди дә булса чыгыш уйлап, мине бәйгедә катнашырга әзерли иде. Укытучылар мине технар итеп түгел, иҗади кеше итеп күрүләрен әйтә килделәр. Хәзердә нидер үзгәргәндер дип уйламыйм. Тик математик класста уку мине төгәллеккә һәр эшемне идеаль итеп җиреннән җиткереп үтәргә өйрәтте, ди Динара. Йолдызларны күктән күргәндә, минем йөрәгемнең түрендә яшисең, торасың сине җаным, бөтен мәхәббәтнең көйләре, яратуымның да сүзләре, сиңа язмыш белән языла. Еракта булсак та якында, синсез тора алмам бу дөньяда. Син миңа язмышның бүләге, яшәвемнең якты теләге. Еракта булсак та якында, синсез тора алмам бу дөньяда. Син миңа язмышның бүләге, яшәвемнең якты теләге. Юлларыбыз төрле якыларда, өметләребез дә кушыла. Минем күңелемнең сулышы, бергә булыйк бөтен гомергә. Яратуымның да сүзләре, сиңа язмыш белән языла. Еракта булсак та якында, синсез тора алмам бу дөньяда. Син миңа язмышның бүләге, яшәвемнең якты теләге. Еракта булсак та якында, синсез тора алмам бу дөньяда. Син миңа язмышның бүләге, яшәвемнең якты теләге. Яшәү мәхәббәтсез авырлык, ялгыз тору бәхетсезлек. Шул газапта кеше югала, багышлагы сөю җырларын. Яратуымның да сүзләре, сиңа язмыш белән языла. Еракта булсак та якында, синсез тора алмам бу дөньяда. Син миңа язмышның бүләге, яшәвемнең якты теләге. Еракта булсак та якында, синсез тора алмам бу дөньяда. Син миңа язмышның бүләге, яшәвемнең якты теләге. Син миңа язмышның бүләге, яшәвемнең якты теләге. Азали Зиннәт тә мәктәп елларын гомеренең иң матур вакытлары дип саный. Ак айлыпкыч япкан, зур аппак бантиклар белән чәчләрен үреп йөргән чаклар әлбәттә сагындыра, ди ул.
Ә менә Зөфәр Хәйретдинов белем алу өчен көн сайын 8 чакрым ераклыктагы күрше авылга йөреп укыган. Кызыклы бер факт, соңгы звонокка бара алмый кала икән Зөфәр Хәйретдинов. Ай суқмағы түшкен су буйында Сүйген ярын тапқан парылылар Бәхетлілер көктір жер yüzünde Тик ни қадар жерде ялғызлар Тыяр үшін дүния матғурлығын Күп керек мейкен күнілге Яшисілер келіп яшар үшін Сүйген яры кирек әр кемеге Сағышларда жеңеләйе кебек Сүйген ярын азлап юатқаш Қадірлерін білік сүйгенлерінің Үзгәләнер жанын юғалтпаш Тыяр үшін дүния матурлығын Күп керек мейкен күнілге Яшисілер келіп яшар үшін Сүйген яры кирек әр кемеге Гүлдей сулап барын жойған ярылар Йөрәгенә жылы табалмый Нәрсә җитә җирдә яшәүләргә Парлы булып сөеп туялмый Тыяр өчен дөнья матурлыгы Мейкен күнілге Яшисілер келіп яшар үшін Сүйген яры кирек әр кемеге Тыяр үшін дүния матурлығын Күп керек мейкен күнілге Яшисілер келіп яшар үшін Сүйген яры кирек әр кемеге Яшисілер келіп яшар үшін Сүйген яры кирек әр кемеге Илгәрәй укыган мәктәптә соңгы кыңгырау аның концертын хәтерләткән. Чөнки һәр бәйрәмдә дә аны җырлатканнар икән. Менә шулай җырлап ул бүген дә хит-парадның беренче урынына менеп урнашты. Лаеклы алтын медале белән котлыйбыз һәм җырлатабыз Илгәрәйне. Yollarım şitlerde yürtse de Seni mini yatlardan künleme Künelin süreli
Йөрмә минем артта. Тиздән мин өйләнәм. Üzülgen күндә дә Өмөтің üzülgen күндә дә Unutma dünyada mini barın Min seni yatlarga kaldırmam Üzülüp kalmasa yolları Моторым, Әу, теге кыз кем иде ул? бір шылмай жаным, мен сені бір кімге алмаштырмам. Seni mini yatlardan künleme Künlevden tulgan zar zar tügül Seni mini Öşünü bit bergine Yatlarga bir erilik yar tügel Ümitin üzülgen günde de Anlatma dünyada mini varım Min seni yatlarga kaldırmam Üzülüp kalmasa yollarım Yollarım şitlerde yürütse de Bir itip gözümde minlerini Yolumunu yaktırtır nurum Sen benim işini gül birden bir Ümitin üzülgen günde de Anlatma dünyada mini varım Min seni yatlarga kaldırmam Üzülüp kalmasa yollarım Ümitin üzülgen günde de Anlatma dünyada mini varım Min seni yatlarga kaldırmam Üzülüp kalmasa yollarım Min seni yatlarga kaldırmam Üzülüp kalmasa yollarım Üzülüp kalmasa yollarım Min seni yatlarga kaldırmam Жеңүчеләрне билгеләдек. Хәзер барлык укучыларны, укытучыларны, әти-әниләрне соңгы кыңгырау бәйрәме белән котлыйм. Имтиханнарны исән-сау тапшырып, хыялларыгызны чынга ашырырга насыйп булсын. Бүгенгә саубуллашып торыйк. Сезнең белән мин Рамил Шәрәфиев идем. Чао. Әгәр тапшыруны карамый калган булсаң, YouTube-ка кер һәм безнең каналга языл.